Урысча татарча сөйләшәбез. Тырышабыз үдә татарча сөйләшергә. Белмим, ул инде безнең тормыш. Хайдарның беренче теле иде татар теле. Урысча сөйләшкәне юктыр. Аннары английша тотындылар сөйләшергә. Үдә тырышабыз татар телен онытмаска. Без татар икәнебезне белгертәбез. Татарлар күп хөкүмәтләрдә күбәүбез. Төрле хөкүмәтләрдә торалар икән. Алар беләләр аны. Мәктәптә нинди булса проектлар булсалар, олар татарларны белгертәләр классташларына. Хайдарның соңгы проекты иде. Май айында шул анда бүлде нинди традициялар. Башка татар балалары татар телен белмичә, татар телен саклар өчен уйладык татар теле дәресләрен башкарырга. Бер мәртәбә аны шулай пробный вариант инде эшләгәндек. Бер айны укыттык. Урын таптык. Бер 5-6 бала булды. Бер ай гына шулай күрешеп сөйләшеп өйрәттек үзләрен. Анардан башка, анардан бүтән инде берни булмады. Без монда бик күбәү әйтсәк, без күбәү Сабантуйга җыелабыз. Рутинно атна сайын күрешергә, килергә, шул дәресләргә, йөришергә күбесе урсыналар. Элекке вакытта хәзер Сабантуйыбызны гына уздырабыз. Яңа ел бәйрәмен уздырдык үткән елны. Дин ягыннан юк, әйтер идем юк. Корбанга үзебез генә неофициально җыелабыз. Үзебез генә җыелабыз, мәҗлесләрне оештырабыз, татарлар бер-беребезгә ирешәбез инде. Ифтар ашларны эшлибез, корбанга корбан суябыз. Есі жоқ егемесін бұтарапны. Бұшы салдың күңелемі. Дәханымны шу алтын. Барият, соң енді, бик арған сындыр енді. Biz barımızda bir kuvanlar kıbık yaşayıp oralaşıp duruk rəhmət bilgəniniz için. Бик зур рәхмәт сезгә килгән өчен. Шулай киләчәк бәйрәмнәрне дә үткәргә булсын. Барыбыз да шулай җыелышып, татар телен онытмыйча, берлекне онытмыйча, бергә саулыкта, шатлыкта килешергә булсын барыбызга да.